Зарядкамды югалттым деп айтты. Жей башланды, Qozon қойны. Син Ресейден ките. Ресейден китти. Нәкъ менә монда менә. Шәһәр уртасында Татар Шәриф, Татраев. Гүзәл, кайларда йөрдең соң син? Ләкин шалга да респект. Эй, шәһәр! Пойдем туда. Почему туда? Пойдем вон туда лучше. Дешевле, потому что инде утмуртлар яши. Буа. Җәмәгать, ассаламу алейкум. Һәр кемгә дә. Сәлам дуслар, бездә бүген бәйрәм, чөнки бүген бездә кунак. Нинди кунак? Мин аны тизгенә генә хәзер регалияләрен укып чыгыйм әле. Димәк, бездә кунакта бүген битмейкер, саунд продюсер, диджей, мульти-инструменталист, битбоксер. Менә хәзер игътибар белән. Татарның бердән-бер лупстейшнчысы. Күп кырлы талант иясе җәмәгать. Ислам ага Авалеев. Каршы алыгыз. Ул инде Multi Music. Сәлемсез. Сәлам Ислам. Сәлам Гүзәл, сәлам Роберт. Ассаламу алейкум. Сәлам барызга да. Ничек хәлләр? Шөкер, әйбәт, рәхмәт. Роберт Фарали безнең тапшыруга махсус шундый футболкадан килгән ахыры. Татарстан клубының футболкасын киеп килгән, Казанныкы дип әйтә. Татарстан командалары бик күп алар. Алар күп, ләкин монысы Казанныкы инде, монда башкалар командасы. Син шунда Рубин өчен җан атасың. Бумы? Күт моннан айтмас бу. Мин шундый теге бик супер фанат дип әйтмәс идем, ләкин Рубинны карыйм. Рубинны карыйсың. Тырышам һәм бит инде чыннан да бәйрәм дип әйтик. Рубин ниһаять икенче лигадан, финалдан күтәрелде, яңадан. Ясына кайтты. Ясына кайтты дип әйтик. Ясына кайтты. Мен Сибиталяннан Рубиннан тыш Сибиталебезнең Ливерпуль өчендә җан атасын. Кызганычка каршы Ливерпуль 4-леккә керә алмады кичәге уеннан соң. Керә алмады. Челсины, Манчестер Юнайтед Челсины 4-1 исәбе белән җиңеп. Челси булмады инде. Монда футбол җанатарлары җыелган бүген әйме, монда Челси җанаты тора, монда Ливерпуль җанаты. Ливерпуль һәм Рубинны кыйма. Һәм син нәрсә өчен җан атасы, кем өчен? Безнең өчен җан атасы. Җиңүчеләр өчен җан атасы. Вариантлар күп кемгә өчен җан атырга. Чөнки быелны гомумән Казан бик теге спорт буенча Акбар финалда уйнады. Уникс ниһаять беренче тапкыр тарихта чемпион булды. Зенит, Казан волейболчылары чемпионнар. Рубин әле 2 тур калды, бәлкем финалның чемпионы булыр. Шуңа күрә Казан беренче урынга чыкты бит Рубин. Анда да 61 җиңде һәм шуңа күрә безнең шулай монда күрәсең, дишек уртак темалар бар инде. Анда бер сиңа бер исламга карап мына елмаеп кына утырга кирәк булыр инде. Телевидениедә сезнең дә күргәнегез бардыр инде, төрле спорт матчлары вакытында комментаторлар янында берәр кыз басып тора, бит мин һич башыма сыймый иде. Акбарның бер видеосы бар иде. Нишләп торасың бу кыз монда? Ул просто ана басып тора. Үземне шундый рольдә тойдым. Прошло 20 минут. Юк, хамамлайтып тора. Ислам, сен бит беләсең, инде без май аена йомгаклау нәтиҗәләр чыгарабыз. Гомумән майны тәмамлыйбыз. Менә безгә май эчендә, шушы ай эчендә нәрсәләр безне борчыды, нинди вакыйгаларга, чараларга игътибар иттек, без монда алар белән бүлешәбез. Менә мәсәлән, сиңа сорау инде. Мин теге тапшыруда хәтерим, Заринәгә сорау бирдем. Нәрсә борчыды сине теге ай эчендә? Зарядкамны югалттым дип әйтте. Заринә сәлам. Синең өчен май ае нәрсә белән истәлекле булды? Зарядканы мин югалтмадым. Зарядка югалмады. Без футбол турында, спорт турында сөйләшә башладык. Шуңа күрә менә Роберт әйтте, нәтиҗәләр әлбәттә Ливерпуль кызганыч чыга алмады, чемпион. Лига чемпионовка, ләкин Рубин җиңде. Менә шул мине борчыды дип әйтә алам. Һәм ниһаять мине борчымады һава торышы. Май айында, белмим ничек башка шәһәрләрдә, Казанда инде җәй искиткеч, менә хәзер дә һава торышы бик рәхәт. Менә шул мине борчымады. Син соңгы вакытта бик күп бихисап артистлар белән коллаборациялар ясыйсың, Мин болай дип әйтмәс идем, ләкин бар, бик күп дип әйтмәс идем, ләкин бар. Юк, туктар, ул безгә күзгә күп булып күренә бит. Шулайдыр. Юк, Аллага шөкер, булсын шулай. Без киресенчә синең сыйфатлы музыкаңны тыңларга әзербез.
Менде артист белән безгә анысы мөһим түгел, иң мөһиме син ижад дәвам итә. Ижадың дәвам итә һәм синең төп уян коралың ул ничек дип атала бер? Сэмплер. Урын бар бит инде, DJ контроллер. Шул белән бастырып басып. Роберт дәшәйт. Көйләр чыгара бар. Син менә соңгы вакытта менә кайларда йөрдең, әле гастрольләр белән? Кайларда йөрдем. Без булай студияда инде, көне-төне. Студияда утырабыз, без студияда. Син Ями Music белән, әйме? Ями Music студиясында, китапханәдә, ул теге НКЦ бинасы инде, элекеге НКЦ бинасы. Без анда көне-төне, ләкин анда әле Моң дигән театр мәйданчыгы бар. Аның белән дә без анда Нурбәк Батулла белән без Екатеринбургта булдык май башында. Апрель ахырында, май башында без театральный лабораторияда Екатеринбургта булдык. Анда яшь актерлар җыелды һәм инде 3 режиссер килде. Һәм 3 режиссер үзенә команда җыйды актерлардан. Һәм без бер атна дәвамында инде менә бер шундый эскиз, театральный инде бер перформанс, кечкенә спектакль, чыгыш, тамаша ясадык. Бик шәп килеп чыкты, Екатеринбургта бик шады, миңа бик шәп. Соңгы вакытта Нурбәк йөри юлы шулай, ул Марат Казыйхановлар белән дә иманда. Без әле Алла бирсә, барачакбыз июньдә инде ул шулай лаборатория булачак. Нурбәк Батулла белән, Йолдыз Миңнуллин белән Буа районының бер авылына, анда мәктәп укучылары белән шулай ук әзерлибез. Без анда 10 көн яшибез ул авылда. Шуңа күрә минемчә бик шәп килеп чыгыр дип уйлыйм. 16 июнь Моң мәйданчыгында без күрсәтәбез. Нәрсә булачагын мин әйтә алмыйм, әлегә белмим. Без 5 июньдә барабыз, 6 июнь. Һәм инде 10 көн безнең булачак, берәр нәрсә балалар белән, яшь үсмерләр белән уйлап табырбыз дип уйлыйм. Иншалла. Кемнәр тели, рәхим итегез. Килеп карагыз 16 июнь. Шуннан да сез Нурбәкләр белән шул мин әйтәм инде Ями Music community белән әйме соңыннан. Анда барса бергә. Син хәтерлисеңме, мәсәлән, мин бит КФУда укыдым һәм инде КФУда укымасаң да Unix дигән җир, бина, анда кем КВН белән шөгыльләнә, кем иҗат белән шөгыльләнә, менә керәсең Unix-ка, анда КВНщиклар, анда белем җырчылар, кемдер репетициядә, кемдер штурмда, студвесна, кемдер студвесна әзерли, кемдер КВН, һәм анда кайный инде Unix. Һәрвакыт керәсең һәм син 2 сәгатькә чумаласың, просто сөйләшәсең һәрбер кеше белән. Менә хәзер минемчә татар дөньясында дип әйтик инде, белмим, менә бу китапханә шул Unix-ка бик ошаган. Син керәсең, анда Ильяс, анда Нурбәк, анда Тәбриз, анда тагын берәр татар яшьләренең ничек локациясе. Ләкин менә безнең ничек дөрес әйттем, мин аны шулай дип ишеттем. Теге Unix-та әгәр дә рус телендә булса, әйме? Шулай татар телендә генә. Татар телендә. Анда студияда бар, театр мәйданчыгында, кахвахана, кахва эчәсең, аралашасың. Бигрәк тә ул Моң студиясендә төрле артистларның шундый камерлный концертлары. Концертлар да узганда килешәм. Шуңа күрә менә әле кайвакыт сөйләшәсең кешеләр белән, әле ишеткән юк анда, китапханә турында булганнары юк. Шуңа күрә анда кемнәрнең булганнары юк. Белдерү булсын. Кирип чыгарга кирәк. Күреп карап искиткеч. Анда әле күренешләр, теге квартал бөтен. Менә Unix-та менә хәзер шулай тормыш кайный микән? Кем белә? Студентлар булмагач инде, кем тикшерер микән аларны? Мин аларны менә бу менә юнәлешне Ями Music-лар аларында Марат Казыйхановлар, Рәшитләр, Юсуф Бикшентаевлар, мин аларны җәдитчеләр дип атыйм. Алар җәдитчеләр. Юк, дөресен әйткәндә, гүзәл, бездә җәдитчеләр. Бездә инде дә булса яңалык кертәбез. Ләкин булар бит һаман көн сайын нәрсәдә булса кертәләр. Хәтта бездә инде шундый. Юк, бит атмаса, булар көн сайын. Яра, үзебезнең дә шундый. Кертәгә. Менә бит син әйттең Рашид турында. Май айында узды бит. Сияние Кремля. Казан Кирмәнендә шәп кенә фестиваль, маппинглар, инсталляцияләр. Анда суббота көнне вообще хайран, халык иде бик күп. Теге 30 август шикелле булды инде минемчә. Беренче көнне син уйнадың, икенчесендә Юсуф уйнады белән. Юсуф та анда булды. Күп кенә музыкантлар, перформанслар. Сугдер, Регина Домрада, Венера Галимова анда куйды перформанс. Венера Галимова биючая. Һәм гомумән анда булды теге
визуальный инсталляциялар. Шәп әйбер, юк, шуннан да бик матур күренә. Ләкин мин анда барып карамадым аны менә. Юк, мин бардым анда, ләкин мин көндез бардым. Менә үзе белән бер барып кайтып, ул не территорияларын кайтып карап. Казан яшьләре өчен аеруча мөһим әйбердер дип уйлыйм моны, чөнки шулайдыр. Хәзер җәй башланды, Казан кайный. Шуннан да. Шулай һәм туктамасын иде ул, гел менә шушындый кызыклы чаралар булып торсын иде. Әйтмә дә гүзәл. Булып торсын шулай. Тагын бер яңалык. Җәмәгать тиз генә бүленик әле. Белмим ничегрәк микән, ничек кабул иттегез микән сез бу яңалыкларны җәмәгать? Син Рәсәйдән китә. Рәсәйдән китте. Юк, китә инде 31. Син миңа ничек карыйсың? Юк, без аңлыйбыз, син безнең гаилә кешесе. Үзендә мин бәлкем бу сорауны дөрес бирмәгәнмендер. Юк, мин утырда ишеткән юк, но бу факт, яңалык менә. Син ничек дә булса кагылдымы ул синең тормышыңа бу тиңдә? Юк шул, бер кайчан да. Менә миндә шулай. Мин аның лә барлыгы, я юклыгы һич кенә дә йогынты ясамый. Ну, аның берәр аналоглары бардыр инде. Шуңа күрә бу зур проблема түгел. Мине бер шагым мен тегене без телгә алынган яңалыкларны тиз генә укып чыгам инде. Димәк, бер кемгә дә не зарары тимәде, тиндер китә. Сүз уңаеннан шуны гына искә төшердем бит әле мин. Безнең татар мөхитендә, татар дөньясында үтә торган иң матур чаралар арасында тагы берсе булды бит әле. Кайсысы? Ул безнең татар мультфильм оешмасының, мисал өчен, Әлдермештән Әлмәндәр спектаклен анимацион фильм итеп ясаулары. Хәзер турында ишеткән идең син? Юк. Татар менә шул легендар спектакльне алар анимацион фильм итеп ясаганнар. Нәкъ менә татар телендә. Так, аны кайчан карарга була? Аны бик тиздән прокатка да чыгарачаклар. Бик шәп. Аның рус версиясын ясыйлар. Бу дубляж кына булмаячак, шуның теге рус аерым версиясы булачак инде. Аның татар фильмын, татар версиясын күрсәткәннәр Галиәскәр Камал театрында. 10 май көнне. Бу инде пилот вариант кебек булдымы? Юк, бу пилот вариант түгел, ул инде әзер, аны менә җәмәгатьчелеккә тәкъдим иттеләр шулай. Бик шәп, мин шәп бит әйбе. Искиткеч вакыйга. Гомумән мине менә безнең татар дөньясында бигрәк тә сәнгать, мәдәният өлкәсендә булган менә шушы яңалык үзгәрешләр бик сөендерә. Юк, әгәр дә инде Әлдермештән Әлмәндәрне куйсалар икән, бәлкем Зәңгәршәлне дә шулай куйып булыр микән? Анысы инде алга таба бәлки планнарында бардыр, ләкин мөһим беләсеңме, әйтәсе килгән сүзем башка да. Безнең Казаныбызның үзендә, үзебезнең башкалабызда әйме горурланып кешеләр күп бит. Әлбәттә. Менә аларның берсендә утыра. Безнең татар яшьләре арасында чынлап та горурланырлык менә бит безнең татар халкының киләчәге дәвам иттерүче кешеләр дип әйтерлек. Юк, мәсәлән, үрнәкләребез бар. Юк, мәсәлән, мин ислам турында да шулай әйтәләм. Менә мин исламга күптән сезгә карап әйме, юк, шуннан да без сезнең белән горурланабыз дип әйтә алабыз. Рәхмәт. Җәмәгать, тукта, без Tinder китте дигәч тә инде, гомумән зыян итмәде. Tinder китә торсын, бездә үзебездә бар. Tinder киттеме? Бер нәрсә дә булмады, әйме? Tinder китсә. Tinder, кстати, кыйммәтләнде бик. Аның да аналоглары бик күп. Тукта, син әйдәле гүзәл, башка син нинди Tinder турында сүз алып барасың? Tinder сюрпризме яки буена? Tinderме? Tinder. Тукта, сюрприз. Kinder sürpriz diye aytam Kinder ne ulan? Kinder ulanı. Kinder ulanı kitse de sözüm yok. Bu заготовленный штучка bu. Yok. Burası bilecek bulaydı. Kitlerine kurmasın ayımı. Allah devam etmez öyle gitti. Демәк, безнең май айында инде Аллага шөкер кыр эшләре тәмамланды. Кыр эшләреннән соң безнең нәрсә була? Сабан туйлары гөрли башлый. Район шәһәрләребез һәм авылларда шулай ук. Берәр сабан туйга барырга исәп бармы? Умман чакыралармы сине менә? Мульти-инструменталист буларак. Умман. Чакыралар. Кичке сабан туйларгамы ул? Көндез генә. Кичкеләренә. Юк, мин үзем Казанда туган кеше, шәһәр кешесе, авылга мин әтиәннәрне инде Казанда шәһәрдә яшәделәр, шуңа күрә мин теге сабан туйларына бик еш күрмәгән кеше, кызганычка каршы. Шәһәр сабан туйлары. Шәһәр сабан туйлары. Ләкин чакыралар, ялгышмасам, без менә Илгиз Шәйхразиев белән 17нче без бергә иҗат итәбез. Безнең бар җырларыбыз шул кичке сабан туйлары өчен дип әйтик инде. 17 июнь ялгышмасам Красноярскта татарлар оештырган сабан туйда булачакбыз.
Сен қазір кімге қарайсың? Красноярск? Тамашашыға, Красноярскіда тұрышы тамашашыма қошып, келіп кетелі қарап, Ислам білен Илгизге. Алла тағы давам етеміз, мұнда біздің не, қарағыз әлі, бәселер, яңалықлар бар. Сен ишіттің ме, мәселен, Қазан циркіндайымы, дискетік қыздырғандары? Һәм сенің маңа фикірің? Сен фикірің айымға? Менімше шәп фикір. Біз бет енді нешіктер бар бір яңалық үшін, заманша қарашлар үшін, шуңа көре нешлеп болсын. Буш тұрмасын, Буш тұрмасын, бұл менімше бик қызық тәжірибе, ләкин ол бір тапқыр ғана болды. Әр үшінбе сайын... Ләкин онда бір сүш шығардылар, ана Запашын сүш шығарды. Сіз ол Илмирі болады бұға, елқышмасам, шулайдыр мен... Олы батығыз дейді. Запашындардың бірсі. Менің фикірім, онда хайуанларын интіктіргенші, инді лучшая эшләр сілкініп қайтсын. Мен ашылай дегенім, что сен күндіз барасың, хайуанларын қарайсың, что түнне барасың, дискетіге хайуанларын қарайсың. Мен ол зоопарктан ол хайуанларыны интіктіруіні тұқтатырға керектір деген фикірдемін. Бик қызық жаңалық, шынанда теге цирк, Қазан кермен, ниндер яңа урыннарда туға қазір әйім, дискетік болсын, перформанс болсын, ниндер ижат. Менімше бик шәп. Ендер яңа жерлеріні нешікті болса эшләттіру, кішіге көрсету, имеш біздің мұндай орын бар, яшар үшін. Мұнда қазір әте-әнесі білен, баласы білен ғана түгіл, мұнда енді қазір ғұмымен ғайласы білен келіп дискетікке барып балағын қалдырасың дейді, бірәлін, нянькаға әте-әнесі дискетіпке. Циркка. Циркка. Бірекей солай болса, түнген шынды шора, әте-әнесі үшін дискетіп, балалар үшін циркінде, клоундардың, хайуандар болмаса. Әйдәгіз тағын бірнеше орын тәқдим етәбіз. Қоя ұздырға бола. Бәлкім бізні қарилар қазіртіге. Қарилар? Ұйыштырушылар. Қазанда. Қойда міне, сен айта аласың? Әр біріміз бір орын тәқдим еті. Так, мен ісіме түсіме. Мен ойын башладым, нешлептір. Шап, айда, келешап. Мәселен, қойда ясымыз мекен, қазір так. Айтам, міне Бақи Урманшы паркі бар бит? Бақи Урманшы паркында шулай бірер. Пока мен өтеге ойлап отырмадым, рейф ясарға керек. Ләкин міне шәһәр ортасында, шәһәр ортасында татарша рейф. Татрейф. Тәки рейф. Сен ненде орын тәқдим етеді? Так, мен ненде орын тәқдим етер едім. Қан орындары бар. Теге паркхаус артында бар биттеге. Ортында, урман. Анда битінде Парк Победы, Жеңу паркі битінде анда. Парк Победы, бұяқта мұнда паркхаус, ортасында, ортасында. Бірәр ненде шынды, анда балат нешік болады атарша? Созлық. Анда созлық. Бірәр суанасына бауышыланған. Жоқ, шыннан да, аны ғымымен бәйлеп бұл, анда урман жері да бар. Үрәлі, кәже біле сарығы да шығала, ұшында урманнан әйме, шулай суанасы да, ұстаған ненде нелер біздің, сихри, михри нелер. Анда қызыр ғой, оны нешләптір, буш, аждақасы да. Тезірек анда бір парк болсыз. Әсін ешкен бар, шул урынна ема тезден Шурәлі паркі деп ясамақшылар. Ешкен бар ол тұрда. Так, güzel. Сенен... Міне, біз бетінде сіздің білен сөйлештік әйме біздің милли китапхана әдебіне. Милли китапхана қоршысында да бик матур территория, ортында аның бар. Міне, ұзды биттігі еліні Таткультфест шунда. Міне, шунда қобат өткеріп бар. 30 август. Ол бит... Тоқта. Güzel. Қойнарда ердің соң сен. Жәмәғат, біз шының білән әкірінгіне тәмамланамыз, түгәлі барамыз. Көбіс Қазан тұрында сөйләштік енді, шылай келіп шықтың нешік. Шойбырға тиішті ол. Шойбырға тиішті, біз бит Қазанда яшаймыз. Міне, біздің шет шәһәрлер, башқа шәһәрлер қораса да, шет илер қораса да, біздің Қазанда болған шараларға қызықсынар еді. Зря сен алай етесің, Красноярск турында да сөз шықты, Екатеринбург турында да сөз шықты мұнда. Біз нүгіммен тігіне миллионник шәһәрләрін айтып шықтыр айым. Ләкин шалға да респект. Шалы менің үшін құяшлы шәһәрләрін шынды тегі, жоқты шәһәр. Қазан өмірі нұрлы, зор һәм қалеп.
Йөрәктә һаман. Шалу ул менә дурацкий математический город диләр аны, әйме? Ул чөнки менә кама буенча шул менә төзелешеп киткән менә шул әйме. Математический һәм да бер комплекслар. Комплекслар. Кайда яшисең? 22-нче комплекста. 22 яшьтә. Һәм ул менә ул беләсең, ул ниндир кояшлы шәһәр, шулай менә нурлы, ләкин ул нурлы түгел, менә кояшлы шәһәр, светлый город. Түбән Кама ул менә ул шундый мощный да, куәтле, анда заводлар. Әлмәт ул. Эй, шәһәр. Пока дүртне әйттем, җитә Так, Бөгелмә. Бөгелмә, чоң натури шәһәре. Әйдә, шулай әйт. Арча. Арча, исәмсез, килдек әле без менә шундый шәһәр. Зеленодольск. Зеленодольск. А что, можно было? Анпаха. Кукмара. Кукмара. Каракзар итеккә. Итеккә каракзар. Әгерҗе. Әгерҗе. Тирәләре булар. Әгерҗе, так, Әгерҗе. Пойдем туда. Почему туда? Пойдем вон туда лучше. Дешевле, потому что где удмуртлар яши. Буа. Актаныш. Актаныш. Бейниебей. Бейнемекей. Немекей. Баулы. Баулы. Бейниебей. Var bir şunda yarışım ben kızak kitesek. Yoksa dersi grade Bir şey rubrik oldu be. Dostlar, şunun белән biz тапшыруыбызны төгәлләргә мәҗбүрбез. Аллага шөкер, biz исламны күптән күрергә теләгән идек. Инде ниһаять ул безгә килеп җитте. Рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Без әле тагы да чакырабыз. Бу ярты сәгать уздымы? Ярты сәгать узды да китте. Не, Ислам, безгә әйткәндә бик зур рәхмәт сиңа килгәнеңә. Рәхмәт. Biz seni hürmet etəbiz. Hem sen bu tapşırıda bir gına tapqır bulmasın deyip ышанабыз. Келешекте bir 20 тапқыр шақырыбыз. Гел элемтәдә. Алып барышы булырга кирәк. Чөнки безнең караучыларыбыз да менә шундый талантлы яшьләре безне белеп күреп торырга тиеш дип дигән фикердә. Сез дә исламның видеоларын карый аласыз, аларга бәя бирә аласыз. Ул шуннан да күп кырлы талант иясе. Нәкъ минем һәм гүзәл кебек. Ассаламу алейкум. Киләсе очрашуларга кадәр рәхмәт. Сау булыгыз.